Татарстан мәктәпләрендә финанс грамоталылыгы дәресләре башланды. Дәрес онлайн форматта уза. Онда 6-11 сыйныф укучылары һәм студентлар катнаша. Укучыларга үз-үзеңне саклау, кредит, иминиятләштерү, инвестиция, салым һәм пенсия белән бәйле үзенчәлекләр аңлатыла. Бу белемнәр тормышта кирәк һәм аларны мәктәп скамьясыннан үк үзләштерергә кирәк дип билгеләп үтте Илсур Хадиуллин. Әлбәттә, бу эш нәтиҗәсендә үткәрелгән чаралар буенча без чаралар вакытында без яшьләрнең, балаларның, әти-әниләрнең финанс мәсьәләләренә карашын үзгәртергә тырыштык. Аннан соң аларның мөнәсәбәте үзгәрде дип әйтәсем килә. Профилактика, мошенничество, мошенникларга каршы туру алымнарын өйрәтелде. Алга таба үткәреләчәк дәресләрдә, онлайн дәресләрдә безнең әти-әниләр дә, укучылар да, яшьләр дә бу күтәрелгән мәсьәләләргә бигрәк тә игътибарлы булырлар һәм мондый ялгышлыкларга юл куймаслар дип ышанып калам.